Жымға кеше мүбәрәк булсын, хәерле кеш исәнмесез. Саба дулкыннары телевидениесі чираттагы информацион программасын карарга чакыра. Яңалык хәбәрләр белән сезне иҗат төркеме белән берлектә бүген мин Гөлназ Гатауллина таныштырырмын. Бүгенге чыгарылышта Бердәм гаилә җәмгыять нигезе, илебез тотырлыгы. 8 июльдә гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне билгеләп үтелде. Безнекеләр кабат Суслонгер җирендә булып кайтты. Ә хәзер әлеге һәм башка яңалыклар турында тулырак сөйләрбез. 2008 елдан башлап сөюнең мәңгелек икәнлеген раслап яшәүче иң үрнәк гаиләләргә мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале тапшырыла. Безнең районда да аның белән ел саен бер гаилә бүләкләнә. Быел әлеге медаль Сатыш авылында яшәүче Расим һәм Ризалә Шакировларга тапшырылды. Гаилә мәхәббәт ушагы, ихласлык һәм ышаныч чыганагы буларак кешенең олы таянышы. Туган йорт җылысы, риясызлык һәм үзара аңлашу, туганнарыңны һәм якыннарыңны үзара кайгырту, буыннар арасындагы бәйләнеш, булар бәяләп бетергесез кыйммәтләр. Сатыш авылында яшәүче Шакировлар йорты ул көнне гөрләп торды. Малайлар, киленнәр, оныклар, туганнарны гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне төп нигездә очраштырды. Хәер, бу йортның капкасы ябылганы да юк. Расим абый һәм Ризалә апа бу көнне дә гадәттәгечә һәркемне ачык йөз, тәмле сүз белән каршы алдылар. Шакировлар гаиләсе бик дулкынланып, әлеге бәйрәмне әзерләнеп көтеп алган. Бик сөенәбез, шатланабыз, рәхмәт яусын балаларыбызга, оныкларыбызга, кызларыбызга, киленнәребезгә, улларыбызга. Аларның тырышлыгы белән, менә шулай иттереп, матур гына иттереп җыелдык. Бер генә ниебез бар, бер улыбыз гына бүгенге көндә Украинада, калган 3 малаебыз, 3 киленебез, кызыбыз дип әйтик инде, 7 оныгыбыз безнең белән. Әле Аллага шөкер, әтиебез исән-сау, бүгенге көндә авырып пастилдә ятыбрак тора, нишәтәсең яше улы 94 белә бара. Без максат итеп куймадык, киңәшләштек, табыштык тагын, сабада эшләсәләр, кая эшләсәләр дигән авылны ташламыйбыз диделәр. Аларның авылда калулары безнең өчен дә бик файда. Килеп ярдәм итеп торалар, нәрсә булса дагы. Бик күңелле, бик матур, бик тату яшибез бүгенге көн, Аллага шөкер. Расим абый һәм Ризалә апаның яшьлек елларыннан да әйләнеп кайттык. Мин Саба яшелчә киптерү заводында 10-ны бетергәннән соң мастер булып эшли башладым. Ризаләр шунда эшкә мәртенә менеп йөриләр. 6 кыз ялгышмасам. Шунда инде иң батырын, иң матурын арада сайладым. Дагын шуннан соң йөреп киттек. Аннан соң укырга киттем мин Лаиш авыл хуҗалыгы техникумына. 2 ел анда укып кайттым дагын. Көзгә өйләнештек. Менә тормыш корганыбызга Алла бирсә 43 ел була. Балалар инде алар шәт үзебезнең юлдан безнең ничек яшәгәнне күреп яшәделәр бит инде алар шулай ничек яшәгәнне күргәч аларның да тормышлары шәт шу безнеңчә бар дип уйлап торам инде мин. Ризаләм бик сабыр булды инде. Мин эштән аерылмадым. 365 көн эштә, әле бүгенге көндә эштә йөрим. Аллага шөкер, сәламәтлегем бар йөреп торырга. Эшли инде дигәч, 70-кә якынлаштык тагын. Эштә әле Ризалә бик ярдәмчел булды инде ул. Аңа авыр булгандыр башка вакытта мин сәламәт булмагач. Нишәтәсең хәр Аллага шөкер малайлар үсте, оныклар үсте, булышучылар күп. Бабай гына картаеп китте, бабайыбыз бик тырыш иде. Әти, әни, әби, бабай, балалардан торган гаилә үзе бер олы мәктәп. Монда һәркем укый, бер-берсеннән нәрсәгәдер өйрәнә. Гырыф-гадәтләр буыннан буынга күчеп дәвам итә. Расим абый һәм Ризалә апа 4 малай тәрбияләп үстергәннәр. Һәм алар барысы да туган авыллары Сатышта төпләнгәннәр, йортлар җиткергәннәр. Уллары Илфат Саба юл идарәсендә мастер, Илшат ветеринария станциясендә ветеринар, Илназ җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең Сатыш филиалында механизатор булып эшли. Тагын бер уллары Ильясның махсус хәрби операциядән исән-сау әйләнеп кайтуын барысы да тилмереп көтәләр. Оныклар исә Шакировлар гаиләсенең киләчәккә булган зор өметләре. Телефоннар ятмый бүгенге көн, Аллага шөкер, керәләр, бабай нинди эш бар, булышасы бармы дип. Улым әйтә, минем сәламәтлек бик әйбәт түгел бит инде менә. Пешәннәр үскән, кышытканнар үскән, нишибез сез дигәч, 2 яшь кенә булсалар да, 2 шапкышы тотып, бөтен җирләребезне чабып, уңайлап, җайлап китәләр, Аллага шөкер. Барысы да үземә ошаганнар, бүгенге көн акыллылар, Аллага шөкер, рәхмәт яусын, әти дип кенә торалар, берәр эш планлаштырабыз икән. Хәзер килеп җитәбез, ни эшегез бар, нишибез, бердәм, күмәк, тырыш, шундый гаилә бик тырышып эшләргә тырышабыз, бергә-бергә. Бердәмлектә көч дибез инде. Бер генә кеше эшне башкарып чыга алмый. Башта бергә утырып киңәшләшәбез, Ризалә белән дәгән, балалар белән дәгән, нинди эш планлаштырасы булсак тагын,
Ярарати, башта ул сенсләрбез, аннары монысын башларбыз дип торалар. Балаларына түгел, безнең әле Расимның энесе бар, Рәшит исемле. Ул бик күп ярдәм итә безгә. Нинди эшебез булса да эшләшә. Менә Ильяс Украинага киткәннән бирле һәр бер эшебездә Рәшит алдан башлап йөри. Аңа кушыла малайлар, аннары бергә эшлибез инде. Аннары Чаллыда Расимның сеңлесе бар. Нинди эшебез бар, нинди кунак уздырасыбыз бар. Хәзер әйтәбез дә, момент кайтып җитә, булыша. Аллага шөкер, кайнысының да бик уңдым. Гаилә мәхәббәт тугрылык көне авыл кешесе өчен кызу эш вакыты булса да, Шакировлар барсы бергә җыела алдылар. Район һәм җирлек җитәкчеләрендә бергәләшеп, ачык йөз белән каршы алдылар. Саба районы башлыгы Рәис Бинниханов иң элек Расим абый һәм Ризалә апаны бәйрәм белән тәбрикләде. Аларга мәхәббәт һәм тугрылык өчен медален тапшырды. Беренчедән елы шундый туры килде инде. Бүген дәүләтебездә гаилә елы итеп игълан ителгән. Һәм инде bu ikilette dibeytire kireyini bu yıl zorlanala. Birinciden aile yılı itip, ikinciden bizim 8. iyul şunday zor bayram indi bizim 8. iyulde sosyal günü 8. iyulde şöyle mağdur turmuş itu aile günü. Hem indi bizim Respublika rayonumuzda inilerden birisi sizin aile itip игълан ителде. Һәм инде шуның нигезендә дәүләт бүләген тапшырып китергә рөхсәт итегез. Сезнең белән дә киләчәктә шулай гурланып яшәргә ясын. Аның өчен кырсай сәламәтлек булганнан игълан күрергә, бераз хөрмәтләп, киләчәктә халкыбыз да сезне хөрмәтләп, матур итеп яшәргә ясын. Сәннек саулык, тозалык, байлык сезгә. Оныкларның да һәр кайсына бүләкләр тапшырып сөендерделәр. Сатыш авыл җирлеге башлыгы Фаил Шәфигуллин авылдашларына булган хөрмәтен, аларга булган рәхмәт сүзләрен җиткерде. Расим абыйның 40 еллап авыл сабан туйларының алыштыргысыз алып баручысы булуында әйтте. Хөрмәтле Шакировлар гаиләсе, дигән җитәкчеләр. Инде мин Шакировлар гаиләсенең алдында баш иям, ни өчен дигәндә, алар шушы бүтән үзләре, бүтән малайлары Bütünüsü şuşunda tüplənib qalıb, bir qayda çetkə gitmişə, şuşu özümüzдің rayonumuzda xizmət etib, şuşu oğlumuzda xizmət etib. İndi mənə kiçkinə malaylarda hərbi operasiyaya qatnaşsa da, mənə hazır vaqtda tüplənib şuşunda mənə üy salırğa planlaşdırıb, şuşu mənə Rasim abıға, bizlər apağa rəhmət, şuşu oğlumuzna, iң mühimi oğlumuzna alar bitirməylər. Ни өчен бетермиләр? Ни өчен дигәндә аларның менә күргәнебезчә 7 оныклары да аларның бөтенесе дә сатыш мәктәбендә укыйлар, сатыш садигына йөриләр. Инде ул бик зур рәхмәт аларга менә шушы аларның хезмәте белән генә алар инде бөтенесе дә авыл хуҗалыгында эшләп чыкты. Расим абый да хәзер вакытта авыл хуҗалыгында эшли, менә авыл хуҗалыгында эшләвендә дә бик зур рәхмәт. Авылда яшәп эшләгәннәр өчен бик зур рәхмәт ясым килә. Исән сау барыбызда матур дип яшәгәнсең. Расим абый озак еллар җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең сатыш бүлегендә хисапчы, Ризалә апа сөт җыючы булып эшләгәннәр. Сатыш филиалы җитәкчесе Раил Шәймәрданов Шакировлар гаиләсен тәбрикләде, бүләк тапшырды. Менә Расим абый инде бездә күп еллар безнең бүлекчәдә хезмәт иткән, бухгалтерия бүлекчәсендә дә, хәзер бездә заправка өлешендә эшләп килә. Бик честный, тугры үзенең эшенә тугры эшли торган кеше. Хезмәте өчен бик зур рәхмәт Расим абый, тагында шулай озак еллар бергә эшләргә яссын. Шушы менә шундый зур семьяның куанычы булып сезгә шундый егетләр үстергән өчен аның куанычы сезгә хаклык көннәрендә дә кире үзегезгә шатлык булып әйләнеп кайтсын дип теләп калгыз килә. Әннәре иң дулкынландыргыч мизгел булды. Кыска арада гына махсус хәрби операциядагы уллары Ильяс шалтыратты. Видео элемташа барсы белән дә аралашып алды. Уллары өчен һәр догада булган әти-әни өчен көтелмәгән сюрприз. Әйтеп аңлата алмаслык шатлык булды ул. Әле шушы көннәрдә генә Шакировлар бергәләшеп уллары Ильяс өчен булачак йортның фундаментын салып куйганнар. Шакировларның уллары, киленнәре менә шулай бердәм булып һәр эшне бергәләшеп башкаралар. Бөтенесе дулкынланып кетте инде. Балалар да, семьялар, бөтенесе әтиләр үзләре инде дулкынланып. Инде төп йортның нигезен бетергә ярамый бит инде. Тугандык җепләре үзелмәсен дип, һәр вакыт җыелырга тырышабыз. Төп йорт бит инде барыбер. Иң рәхәт җир шул бит инде. Балачак шунда узган бит инде үзеңдә. Төп йортта җыелмыйча калган юк. Әти-әни киңәшеннән башка чыкмыйча, алар сүзеннән чыкмыйча, барыбер эшләргә кирәк бит инде. Алар бердәм булып шул киңәшләшмичә башланыш юк инде. Һәрбер эшендә бергә эшләргә тырышабыз. Киңәшләшеп, аларның киңәшләренә колак салып, алар бит инде барыбер тормыш күргән, тәҗрибәлерәк булып чыгалар.
Аларның киңәшләренә бары колак салабыз инде. Аларның киңәшеннән башка эшләгән эш юк. Дигән һәр вакытта шулай итеп шат күңелле булып, безнең һәр вакыт илгә каршы алып, тәмле ашларыбызны пешереп, каршы алыгыз, бергә тигез итеп, аныклар бәхете күреп, исән-сау яшәргә язсын. Дөньялар тыныч булып, бөтенебез дүрт малай бергә шушы төп нигезләрдә яңадан очрашып, бергә матур итеп яшәргә язсын. Әтиәннәр белән бергә. Киленнәр Әлфия, Энҗе, Римманы Шакировлар үз кызлары кебек яраталар, хөрмәт итәләр. Алар үзләре дә беренче көннән үк безне бик зурлап, үз гаиләләренә кабул иттеләр дип горурланалар. Иптәшемнең исеме Илназ, кызларыбыз Ясминә, Иллария. Беренчесе кызыбыз быел беренче класска укырга бара, икенчесе садикта йөри, балалар бакчасына йөри. Килен булып килгәнемә 7 ел. Аллага шөкер, әти белән әни үз кызлары кебек кабул иттеләр. Бик дустату яшибез. Кирәк чакта бик ярдәм итәләр. Балаларны карап торалар, алар безнең киңәшләре белән булышалар. Алга таба да дустату, матур итеп яшәргә насип булсын. Барыбыз да исән-сау булып, аларга исәнлек, саулык телибез. Бу гаиләдә балалар оныклар гына түгел, туганнарның һәр кайсы да кадерле кунак. Бәйрәм көнендә дә алар үзләре дә туганнары өчен сөенеп, булышып йөрделәр. Расим абый һәм Ризалә апа менә шулай барсын бергә туплап гомер кичерәләр. Гаилә сүзе алар өчен гади сүз генә түгел, ул бердәмлек, бөтенлек билгесе дә. Гаиләнең сире бер-береңне аңлап, бер-береңә юл куеп, вакытында төрле вакытлар була торгандыр. Эш дәврендә дә, өйдә дәгән, тормышта дагын. Ул вакытта кайберсен ишетмичә матур гына уздырып, бергә тигез йөкне тартсаң, җиңелгә килә. Ничек дип әйтим менә. Ул була торгандыр төрле вакытлар, тормышта 43 ел торганда гел матур гына көннәр дә булмый. Көндә бит я яңгыр, я буран, я кар дигән кебек тормышта да шулай. Ну моңарчы Аллага шөкер андый көннәребез булмады. Тигез матур тату яшәдек. Субханалла, Ризаләгә әнине авыр көннәрендә гел карап, нитеп торды, тәрбияләп. Бүгенге көндә әниебез мәрхүмә инде. Хәзерге көндә әтине карый, сабый бала караган кебек. Шаккатан мин аңа менә ашата, үзе кулыннан алдына алып, чертеп, бөтен ризыкларын тәртипләп ашатып тора әтине. Хәзер хөрмәттә тота. Киленнәребездән дә булды, Аллага шөкер. Миңа әни нинди эшебез бар. Хәзерге әйт, киләбез дип эшләп китәләр. Өйләр юганда да бакча эшләрендә бөтенесенә булышалар. Гел үзебезнең менән балалар түгел. Кеше баласы бит килендәгән, аны да үзебезнеке итеп кабул иттек, Аллага шөкер. Форсаттан файдаланып, тагы бер ике әйтеп китәм. Кадагыйларыбызга, безгә шушындый уңган, матур, тырыш кызлар үстереп биргәннәре өчен Алланың рәхмәте яусын. Кадагыйлар барыгызга да. Менә тормыш кырганыбызга, Алла бирсә 43 ел була. Теләкләребез шул, барыбыз да сау-сәламәт булыйк, авыртмыйк, матур гына иттереп, тигез картлык бирсен Ходаем, илләребез тыныч булсын, тизрәк сугышлар бетеп, балалар белән яңадан җыйнаблашып, очрашып, күңелле очрашуларына булсын дип калам теләп. Тату һәм бердәм гаилә өчен һәр яңа туган көн гаилә көне. Шакировлар гаиләсендә дә бу нәкъ шулай. Алдагы көннәрегездә бәхеткә, сөенешкә тулы булсын. Күп балалы гаилә ил терәге, бүгенгесе һәм киләчәге. Шөкер районыбызның демографик мәсьәләсен кайгырткан гаиләләр күп булмаса да, алар бар һәм алар игътибар үзәгендә. Бәйрәм көннәрдә бигрәк тә. Байлар сабасыннан Шафигуллиннар гаиләсе гаилә һәм тугрылык календар бәйрәме уңаеннан өйләрендә мәртәбәле кунаклар кабул иттеләр. Тулырак Райла Галәвина сөйли. Менә минем элегелектән мәктәп вакытыннан бирле әйтергә мөмкин, студент вакыттан бирле үземнең бер девиз синдән ярдәм сорыйлар икән, син ярдәм ит, сиңа аны Аллаһ Тәгалә җибәрә дигән. Кем әйбер сораса тагын гел каршы килмичә ярдәм итәргә тырышабыз бер-беребезгә. Өйдә дә шулай. Менә кичкенәләрен алар карый бит инде. Менә мин ярдәм итү яклы инде. Нечә сорасалар тагын каршы килгән юк. Бу ярдәм итәргә тырышам. Ярдәмчел, кешегә файдалы булу байлар сабасында яшәүче Шафигуллиннар гаиләсенең тормыш шигәре. Эзмә кызы Гөлия белән Күкмараның Ядегәр авылы егете Фәнил моннан 13 ел элек кавышып, икәү булып зур юлдан атлап китәләр. Хәзер инде алар күп, яннарында 5 балалары, аларны да ияртеп, җидәү булып алга баралар. Безнең гаилә 2011 елның көз айында никах булды. Менә безнең 5 җимешебез. Иң улыбыз Ришат 5нче класска барам. Сәләтле балалар мәктәбендә укый. Камилә 2нче класска бара. Шулай ук сәләтле балалар мәктәбендә укый. Кичкенә кызлар бөтенесе бәләкәч садигына йөриләр.
Ралинәгә безнең 5 яшь, 6 яшь тула быел. Динәгә 3 яшь тулып китте. Әминә кызыбызга 9 ай. Балалар иң беренче улыбызны малайна кайткач кызап кайтасы килгән иде. Бик каты, бик озак көттек. Аралары 3-4 ел булды көтә-көтә Камиләне. Камилә белән, малай белән кыз булгач теге булган шикелле дип уйлаган идек. Уйламаганда Ралинә без туып куйды. Аннары Ходай шулай насыйп иткәндер, кызлар бирде безгә. Динә, Әминә 5 булсын дидек инде. 5 сан яратам. Бәхетле булсыннар. Барлык кешегә дәгән, бөтенебезгә дәгән матур тормыш телим. Балаларга бәхетле балачак насыйп булсын. Тыныч матур тормышлар насыйп булсын бөтенебезгә дәгән. Дөньялар тыныч булсын. Бәхетле яшик барыбыздагы. Шәфигуллиннарның үз гаилә бизнесы бар. Алар сәүдә ноктасы тотып, сату эшләре белән шөгыльләнәләр. Кибет тә, балалар да игътибарлы бик сорый. Без эшне дөрес бүлеп, җай белән алып барырга тырышабыз, ди гаилә башлыгы. Без менә Гөлия белән бүленебрәк эшибез дип әйтимез инде. Ул аның үзенең темасы бар, минем үземнең темам бар. Ул бул, например, кием салым, аяк киемнәре белән шөгыльләнсә, мин инде күбрәк уенчык, констовар шундый касабына матырам. Бергә парыбыз, бергә үстерәбез, бергә эшлибез дигән шикелле. Бүтән эшләрне бер тигез алып барабыз яшем белән. Балаларның барсының да үз кызыксынулары бар. Мәктәп яшендәгеләрнең йөри торган шөгыльләре дә бик күп. Әти-әни аларны һәр яклап үстерү яклы. Мин укыма Дайранкада 5-4-ләргә кружоклар, шахматы, компьютерный кружок программирования, дзюдо и иногда йөрим картинка. Безнең әти белән әниебез шундый әйбәт. Ял итәргә алып баралар, уйнаталар, Казанга алып баралар, Төркстанга алып баралар, уенчыклар алалар. И без аларны бик яратабыз. Мин 1-нче классны тапшырдым, 2-нче класска күчәм. Мин Адаренкада укыйм. Нинди түгәрәкләргә йөрисең? Мин йөрим бассейнга, шахматка, бадминтонга, гимнастикага, биюгә йөргән идем, йогага йөрим. Менә буларның барсына ничек җитешәсең? Сине кем йөртә? Кайсына йөрүче яратасың? Мин иң яраткан занятием шахмат белән бадминтон и йога. Вакытны без менә август, аларның июль белән август айында гына кружоклардан, түгәрәкләрдән алар ял итеп торалар, но бик кайберләреннән генә инде. Август айында план төзеп куябыз, 1 елга кайсы кружокка, кайсы бала бара, сәгатьләрен көйләп бетерәбез. И 1 еллык итеп план төзеп куябыз. Балаларның һәрберсенең үзенең сәгате бар. Мәктәп бетүгә, мәктәп вакыты бетүгә, аларның 2дә аерым кружок, 3дә, 4дә, 5дә, кичке 8дә хәтле кружокларда. Балаларга теләкләр акыллы, тәртипле, тәвфыйклы булып, әти сүзеннән чыкмыйса, әни сүзеннән чыкмыйса, матур гына үсәргә язсын. Балаларны үстереп кеше итү әти-әни белән бергәлектә илнең дә олы бурычы. Моны аңлаган хәлдә җитәкчеләребез максатчан программалар булдырып, аны тормышка ашыру юнәлешендә тырышып эшлиләр. Мәсьәләләрне урынга чыгып йөреп өйрәнәләр. Менә бүген дә бер төркем җитәкчеләр Шафигуллиннарның өйләрендә булдылар. Килү сәбәбе гаилә бәйрәме көне уңаеннан. Бу сафта Россия социаль фондының Татарстан бүлеге җитәкчесе Эдуард Вафин, Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министры Ринат Садыков, Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, Саба районара социаль фонды җитәкчесе Марат Мөхтәсимовны күрергә мөмкин булды. Кунаклар ишле гаиләгә, балаларга күп бүләкләр, күчтәнәчләр бирделәр. Бәйрәм белән котлап, матур теләкләрен әйттеләр. Вообще мы гордимся тем, что у нас в республике есть такие примеры, как вы, примеры того, как можно и как нужно делать, как можно воспитывать таких очаровательных, прекрасных детей, и ни одного, и даже не 2, и не 3. А самое главное, чтобы у них были возможности для самореализации. Мы вот здесь вместе с Раисом Нургалеевичем и Министерством по делам молодежи будем потихоньку, и уже создаем, и будем создавать эти возможности. И лагеря детские открываем здесь. Скоро, да, молодежный центр начнем строить здесь новый, хороший такой экстрим-парк, как в Казани, да? Урам, да, наподобие Урама.
Поэтому они вот подрастут немножко, год-два. И да, я думаю, что они станут первыми посетителями. В каком классе уже ты? Я? Да. В пятый уже? А 7? Я во второй. Во второй уже? Какая-то взрослая. Ты в садик ходит, да, пока? Ладно. Спасибо вам большое. Вам спасибо большое. Шафигуллиннар республика программаларында катнашып торак мәсьәләсен кайгыртып булмас микән диләр. Әлегә алар шушы 2 бүлмәле фатирны арендага яллап торалар. Планнар зур инде ул. И күтәрү планы бар. Алла берсә беренчек. Квартирада ятып булмас. Эшне зурайтырасы килә инде тагын да шундыйрак. Җитәкчеләр ишле гаиләгә килделәр, күрделәр, иркен айрым йортка мохтаҗлыкны аңладылар. Булышу мөмкинлекләрен карарга сүз бирделәр. Мондый караштан Шафигуллиннарның да эшләренә җылы керде. Алар киләсе гаилә бәйрәмнәрен яңа, иркен үз йортларында каршыларга хыялланалар. Гаилә минем өчен ул бәхетле, матур тормыш, балаларга дөрес тәрбия бирү, аларны сәләтләрен ачу, бергә матур итеп яшәү. Гаилә минем өчен бәхет, көтеп ала торган кешеләр бар иде, Аллага шөкер. Сагынып көтә торган. Бик зур бәхет инде шул. Бәхетле гаиләләрдә балалар шавы яңгырап тора. Шафигуллиннар үрнәгендә мондый райондашларыбыз тагын да артсын. 2018 елның 21 сентябрендә Бөек Ватан сугышы елларында Марий Эл Республикасының Суслонгер хәрби лагерында газап чиккән якташларыбыз истәлегенә Саба һәм Теләче районнары делегациясе катнашында хәтер ташы куела. Быел да әлеге районнар вәкилләре Суслонгер җиренә килде. Бөек Ватан сугышы тамамланганга 80 елга якын вакыт узса да, аның нинди ачы һәм кан куйгыч сугыш булганлыгы онытылмый. Сугыш ачысы әле һаман да безнең йөрәкләрдә. Өлкән буын кешеләренең Суслонгер хәрби лагере турында сөйләгәннәре хәтердә. Бу хакта безнең әби бик күп сөйли иде, чөнки минем бабам шунда булган. Анда иң күбе Татарстан җиреннән барган солдатлар. Лагер үзе Суслонгерның нарат агачлары үскән кара урман эчендә. Быел менә 7нче тапкыр инде Саба һәм Теләче районнары делегациясе Суслонгерга сәяхәт кылды. Аны быел да Теләчедәге туган авыл рестораны хуҗасы Рифкат абый Шафиков үзенең гаиләсе белән бергә оештырды. Ирләр инде җыелып, бөтен яңалыкны шуна ишетеп, жол аркылы гына кибет барый, мәрхүм Батыр абый сатадыр. Бераз кәефләнә булгач, сатыналар мактанышырга инде. Мин сугышка бардым, менә кирдем, мимичне балаган әйтеп аттым диярләре. Икенчесе киттем, чабысы мин Суслонгердан китә алмаган дип. Суслонгер шуннан кирип калды. Булар инде китеп киләләр спорлашып, талашуга хәтле и шуннан аңлап алдым мин моның нинди орын икәнен. Монда безнең күршебез Хамис абый булган, аннары минем хатынны әтисе Равил исемле инде ул. Менә бүген аның вафат булган көне әгәр шул көн икән әле. Аннары әнинең абыйсы Сәйит абый бик күп кешеләр иде менә. Алар инде җылый сөйли торганнар шул Суслонгер нин. Очрашкан сайын. И менә ничә еллардан соң менә шул урынны табып, менә шунда йөри башладык инде. Хәтер ташып куеп, урыннары җәннәтнең түрендә булсын. Монда үзләренең иң кадерле кешеләрен югалткан кешеләр бара. Тарихның үзе, бабайлар рухы, монда сагыш, монда күңел ачысы. В поселке Суслонгер, если про сам поселок, он поселок с 27-го года, когда стала строиться железная дорога Казань-Ишкарала, тогда возник вот этот лесной поселок. Ну а в 41 году на озере Серебряном, который мы с вами сегодня посетим, в 12 километрах от нашего поселка, находился военный учебный лагерь. Вот. Не лагерь военнопленных, а это был учебный лагерь. Но сейчас документов нету, но внутри еще было, скорее всего, лагерь. Готовили, так скажем, в тыл врага группу диверсионную, которая работала еще в тылу врага. И там больше были татары, потому что это ФСБшные материалы, они не открываются. Но у вас приезжал директор школы казанский, и у него дед был вот в этом диверсионной группе. И он приезжал, говорит, в Татарию и вербовал из татарских деревень для заброски. Почему, говорит,
был вопрос, почему именно татар? А вы, говорит, на русских не похожи. Если попадете в плен, говорите, говорит, по-татарски. Вот это был такой. Ну, там был такой лагерь. Бүйік Ватан соғышы башланғаш, солдатларны уқытабыз деген болып, лагерға кетірәләр. Ләкин мұндағы жан үшіткіш хәлләргә алар төз алмый. Биредә аларны кыйныйлар, ашатмыйлар, эшертмыйлар, йокларга урын юк. Ә инде солдатларга китерелгән ашау өчен лагерь начальниклары Суслонгер базарына алып чыгып саталар, акчага әйләндерәләр. Солдатларга бирелгән кием дә нәкъ шулай акчага әйләндерелә. Искиткеч авыр шартларда яши биредә солдатлар. Аларның бөтен ышанышы көмеш күл була. Алар менә шушы күлнең суын эчәләр, юыналар, кыйналар. Ә кайберәүләре җәзалауларга түзә алмыйча көмеш күлнең икенче ягына йөзеп чыгарга һәм качарга ниятлиләр. Ә аларны икенче якта көтеп торып, шунда ук чыктым дигәндә генә атып үтерәләр һәм күлгә ташлыйлар. Гомумән, биредә үлгән солдатлар кабер казып күмелми, алар суга ыргытыла. Ни өчен солдатларга шушындый караш? Алар аш ялангаш, йөри алмас хәлгә килгәннәрсең. Тигез җирдә сөртенеп егылалар, хәтта су салган кружканы да күтәрерлек хәлләре юк. Буларны күзәтеп йөргән бер хәллерәк кешенең улы ниндидер юллар белән әтисенә хат яза. Һәм ул Мәскәүгә маршал Ворошилов янына бара. 1943 елда Суслонгер лагерына Ворошилов үзе килә. Һәм мондагы вахшилекне күреп, начальникларны үзе атып үтерә. Лагердагы фаҗигале хәлләргә шуннан соң гына нокта куела шикелле. Ә тарих моны сөйләми. Ә биредә килүебезнең төп максаты арвахларны искә алу, аларның рухларына дуга кылу, корбан ашы уздыру иде. Рифкат аби Шафиковның балалары, уллары иртә таңнан ук күл буена килеп аш-су хәстәрен күргәннәр. Корбан итеннән аш, пылау пешергәннәр, өстәлгә җиләк җимеш, тәм-томнар куелган. Теләче районы имам мөхтәсибе, республиканың төньяк казые Исмәгыйль хәзрәт Фәләхиев изге дугалар укыды. Шушы корбан ашын оештыручыларга рәхмәтләрен җиткерде. Өстәл артына утырган һәркем дугалы, саваплы аштан авыз итте. Арвахлар риза булып ятсын. Суслонгер, бу лагерның исеме дә, җисеме дә тарихта безгә әле әйләнеп кайтыр. Biz барсында яхшы белербез. Ә хәзергә барсы да тыелган хәлдә диләр. Теләче һәм Саба районыннан барган һәркем без бу якларга тагын килербез әле диде. Районыбызның алдынгылар хәрәкәте активистлары яшьләрнең һәм балаларның җәйгәшер вакытларын файдалы, күңелле уздыру максатында күләмле бәйрәм чаралары оештыра. Шуларның берсе әле шушы көннәрдә генә Байлар Сабасының гаилә паркында булып узды. Анда алдынгылар гитарник исеме астында тере гитара музыкасы кичәсе оештырды. Төп тамашачылар яшьләр, балалар гына түгел иде, ә җырлы кичләрне яратучы өлкәннәр дә рәхәтләнеп тулы гаиләләр белән килеп тә ял иттеләр. Гаилә паркы сабалаларның яраткан ял итү урыны. Биредә матур да, чиста да, күзләрне чәчәкләр яшеллек иркәли. Балалар, яшьләр өчен уен, спорт, гаилә белән килүчеләргә ял зоналары бар. Гомумән биредә барысы да заманча, шәп һәм төрледән-төрле музыкаль чаралар да еш үтеп тора. Бу юлы гаилә паркын алдынгылар сафында булучылар яулады. Алдынгылар хәрәкәтенең бит инде барлыгы Татарстанда 13 юнәлеше бар, Рәсәй буенча 12 юнәлеш. Шуның берсе ул мәдәният юнәлеше булып тора. Шушы максаттан инде без алдынгылар хәрәкәтен популярлаштыру һәм менә кайткан кунакларның шушы үзебезнең районыбыз халкының кички ялларын, җәйге ялларын күңелле итү максатыннан шушындый менә үзебезнең укучыларыбыз, активистларыбыз, шулай ук инде остазларыбыз катнашында шушындый тере гитара тавышына музыкаль чара үткәрергә бүген планлаштырабыз. Классный встреча дип әйтик инде, шушы максатларда үткәрелә. Яңадан безнең спорт юнәлеше буенча проектларыбыз бик күп. Шулай ук менә якынлашып килә бит инде безнең 8 июль көне ул гаилә бәйрәме, гаилә көне. Шушы уңайдан семейный завтрак дип әйтик инде безнең русчалатып, шушы гаиләләр катнашында төрле табигать кочагына чыгып, матур итеп ял итү каралган. Шулай ук менә җәйге ялда булсалар да укучыларыбыз тик ятмыйлар, алар инде ялган әйтмиләр, үзләренең ялларын файдалы итеп үткәрәләр. Җәйге ял вакытында шушындый беренче ярдәм күрсәтү буенча видео дәресләре дә катнашырга була. Аның өчен инде шушы алдынгылар хәрәкәтенең buydвижение.рф дигән сайтына кереп, шунда инде регистрация үтеп, көннән регистрациясе бар. Анда теркәлеп, шушы дәресләрне карарга була. Ул аларга киләчәк тормышларында кирәк булыр дип мин ышанып калам. Яңадан алга таба безнең планнарыбыз бик күп. Август башында менә
Биләрдә бик зур форум үткәрелү планда тора безнең шушы алдыңларыбыз катнашында барлык Татарстан Республикасының алдыңлар хәрәкәте активистлары катнашында зур форум көтелә. Бу инде безнең август айына планлаштырылган әйтеп үткәнемчә. Гитара яшьләрне дә, өлкәннәрне дә үзенең аерым ахаңы белән җәлеп итүче серле уен коралы. Анда һәр буын вәкиле яратып уйный, аңа кушылып җырлый. Гадәттә аны яшьләр күбрәк үз итә. Кичләрен бергә җыелышканда уйнап җырлашып утыру араларны тагы да якынайта. Йөртергә дә уңай. Шуңа походларга, төрле сәяхәтләргә йөргәндә дә ул төп атрибут. Сабабызда әле гитарчы егетләрнең дә зурлап халык алдына беренче чыгулары. Балалар иҗат үзәгендә Пима вокаль-инструменталь ансамблендә шөгыльләнүче егет-кызлар тере тавышка, тере музыкага уйный, җырлый. Җитәкчеләре Фәрит Аубакиров бу кичәне оештыручыларның берсе һәм яшьләрдә сихри музыка дөньясына мәхәббәт уятучы да. Безнең ансамбль ошайны байтак укучылар үтте дип әйтегәнне, белем юлын дип әйтегәнне шу гитарага уйнарга өйрәнде, ансамбльдә уйнарга өйрәнде дип әйтегәнне. Бүгенге көндә дә менә шушы укучылар белән, мәктәп укучылары белән эшләп киләбез. Монда инде безнең гомумән алганда мәктәп яшендәге балалар шөгыльләнә инде. Безнең ансамбль ике төркемгә бүлгән, әзерләнү төркеме һәм төп ансамбль төркеме дип әйтегәнне. Башлангыч төркеме дип әйтегәнне. Мен барсы белән дә эшлибез. Нинди җырларга мөрәҗәгать итәсез күбрәк? Күбрәк укучылар безнең яраталар русча җырларын дип әйтегәнне, татар рок җырларын әзрәк. Гомумән алганда инде безнең яшьләр кызыксына рок белән инде шул жанрында стильдәге җырларны сөйләр булырга тырышалар инде. Үзебезнең язган җырлар бар, инде безнең аларында өйрәнгән татарча җырлар дип әйтегәнне, без укучылар үзләре язып калдырган җырлар инде. Аларны киләчәктә чыгарыбыз дип өметләнеп торабыз. Гитарник үзенең фанатларына иркен юл бирде бу көннән. Гитарада уйнап җырлаучылар тамашачы күңелен күтәрде. Озак еллар мәгариф өлкәсендә хезмәт куючы Лариса Шәмсетдинова да бу кичәдән читтә калмаган. Ул музыка, җыр белән күңелен бизәп яшәүче. Гитарада уйнап җырларга да ярата. Үзе янына хәтта яшьләрне дә җыйды ул. Ты да я да мы с тобой. Ты да я да мы с тобой. Здорово, когда на свете есть друзья. Вместе. Если б жили все в одиночку, то б уже давно на кусочки развалилась бы, наверное, земля. И громче. Если б жили все в одиночку, то б уже давно на кусочки развалилась бы, наверное, земля. Кичәне райондашыбыз Айнур Халиев та дәртле җырлары белән җанландырып җибәрде. Гитарникны тамаша итәргә ут күршеләребез Теләче районы алдыңгылар хәрәкәте вәкилләре дә килгән иде. Саба үзебезнең коллегаларыбызны, үзебезнең достарыбызны поддержать итәргә килдек. Бүген шундый чара була дигәч, безнең дә күреп кайттык. Безгә дә обмен опытын дип әйтгәндәйме? Флешмоб дип атала инде ул татарча версиясе иҗат ителде. Аны башкарам Алдыңгылар хәрәкәтенең эшчәнлегенә килгәндә, алдыңгылар хәрәкәте бик актив рәвештә үзенең эшчәнлеген алып бара. Күп кенә уңышларыбыз да бар. Балаларыбыз республика күләмендә фиджитал уеннарда, егетләребез безнең Арчада һәм Казанда беренче, икенче урыннарны алдылар. Экологик уеннарда чиста уеннар, чистый дибез, анда җиңүче командаларыбыз бар, 4 командабыз. Шулай ук республика күләмендә узылган марафоннарда алар һәрвакыт җиңүчеләр рәтендә булалар. Моннан тыш районыбызда һәр даим төрле чаралар оештырып, балаларны, яшьләрне һәм шул исәптән әтиәниләрне, остазларны бергә-бергә эшләргә алып барабыз. Һәм менә иң зур алда торган зур чарабыз безнең 15 июльдән республикада Ура авылга дигән зур проектның реализациясына әзерләнәбез. Бу безнең җирлектә үтә татар телен популярлаштыру буенча татарча татар мөхитенә алып кирип китү максатында. Районыбызда яшәүчеләр кичләрен күңелле үткәрә. Бүгенгесе исә гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне якынлашкан көннәргә туры килде. Чыннан да, нинди генә чара булмасын, аларга гаиләләр белән бергә киләләр, күңел ачалар, ял итәләр. Булдыралар, сабалар булдыралар. Субханаллах. Bütün гаиләләргә сабырлык телим иң беренче. Түземлек. Барысы да яхшы булсын, сабалар
Гитарник кичәсе ахырында катнашучыларга алдынгылар хәрәкәтенең җирле бүлекчәсе тарафыннан рәхмәт хатлары тапшырылды. Яшьләребез, балаларыбыз аралашып, тату дус булып, яхшы эшләргә рухланып яшәсеннәр. 15 июльдә Татарстан Яңа гасыр һәм ТНВ Планета телеканалларында Җиңү армиясына кушыл дип аталган 12 сәгатьлек телемарафон узачак. Иртәнге 8-дән алып кичке 20 сәгатькә кадәр туры эфирда дистәләгән кунакларның катнашуы көтелә. Алар татарстанлыларга килешү буенча хезмәт итү һәм ярдәм чаралары турында сөйләячәк. Чаллыдан, Түбән Камадан, Әлмәттән, Мамадыштан, Лениногорскидан һәм Яшел Үзәннән турыдан-туры кушылулар көтелә. Шулай ук телемарафонда татарстанлыларга безнең геройлар циклыннан фильмнар һәм журналистларның махсус операция зонасында төшерелгән репортажлары да күрсәтелә. Махсус операция хәрбиләренең гаиләләре, Россия геройлары, Татарстан батальоннары сугышчылары үз тарихларын сөйләячәк. Шулай ук волонтерлар белән хәрби бурыч үтәүче фронт песиләре һәм башкалар турында әңгәмәләр дә оештырылачак. Марафонны Болгар радиосы аша да тыңлап булачак. Трансляцияны телевизордан гына түгел, ТНВ-ның ВКонтакте төркемендә һәм tnv.ru сайтында да карап була. Шуны исегезгә төшерәбез, Татарстанда 2024 елның 31 июленә кадәр Россия оборона министрлыгы белән хәрби хезмәткә контракт төзүчеләргә бер тапкыр 1,5 миллион сумга кадәр акча түләнә. Бу хакта тулырак 8800 222 5900 телефонына шалтыратып яки экранда күрсәтелгән адрес аша кирип белергә мөмкин. Атна информацион программасы бүгенгә тәмам. Алда реклама, күңелле кичләр һәммәгезгә. Бүген 12 июль Петрау көне, җәйнең нәкъ кыл уртасы. Петрау үтте, җәй үтте дип тә әйтәләр. Әмма җәй дәвам итә. Хәере белән һәр көнне каршы алырга язсын һәркемгә. Җәйге кәефләр йогынтысында бер-беребезне саклап, сәламәт булып, яхшы гамәлләр кылып, изге ниятләр белән яшик. Сау булыгыз.